бу сыйфатлар күбрәк өлкән буында гына сакланып калган. Революциядән соңгы еллар изге йолаларга, борынгы әхлак нормаларына мөнәсәбәтне үзгәртә. Әмирхан Еникинең мин яратып укыган Әйтелмәгән васыять хикәясендә бу мәсьәлә безнең күңелләрне тетрәндерерлек, озакка тынычлыкны югалтып, уйга калырлык итеп күтәрә. Бу әсәрдә өлкән һәм яшь буын арасында мөнәсәбәт, заманнар бәйләнеше кебек гаять мөһим проблемалар үзәктә тора. Фатих Әмирхан, Шәриф Камал, Галимҗан Ибраһимов кебек классик әдипләребезнең реалистик традицияләрен дәвам итүчеләр, үстерүчеләр турында хәзерге әдәби процесска бәйләп сүз алып барганда хаклы рәвештә иң әүвәл Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еники исемен атыйлар. Бу очраклы хәл түгел, аның хикәя-повестьлары әдәбиятыбызның тормышчанлык дәрәҗәсен, сәнгатьчә югарылыгын билгелиләр. Әсәрләрдә генә түгел, мәкаләләрендә дә ул кыю рәвештә халык тормышының өлгергән әһәмиятле мәсьәләләрен күтәрә. Әмирхан Еники иҗатында йөзек кашы булырдай бер генә әсәрне дә аерып алып булмый. Алар һәммәсе дә бер-берсеннән матуррак, мәрҗәнә матуррак, җитмәсә, барысы да Бик нык аерылып тора берсеннән-берсе. Кабатланмас вакыйгалар арасында йөргәнеңне сизми дә каласың. Әмирхан Еники гади, гадәти, ләкин шуның белән бергә бик кешелекле, тирән мәгънәле, кешеләргә якын, кадерле хәл-әхвәлләрне ала. Шуларның хәрәкәте дәвамында кеше күңеленең моңарчы без белмәгән якларын күрсәтә, рухи гүзәллекне яктырта. Шундый әсәрләрнең берсе Әйтелмәгән васыять дип әйтеп киттем инде. Аның үзәгендә, Ак әби образы. Ак әби иң кешелекле, иң шәфкатьле, бала җанлы ана, ирне ир итеп тоткан, балаларны ихлас күңелдән тәрбия биргән, хезмәт сөючән кеше. Ул гомере буена хәләл көче белән яшәгән, балаларын илгә файдалы, укымышлы итеп үстерергә тырышкан, ире белән дус һәм тату яшәгәннәр. Бу аның шатлыгы, куанычы, ләкин олыгайгач, сафтан чыккач, ул борчыла, өзгәләнә. Балалары ның авылдан чыгып китүләренә, туган туфрактан читләшүләренә җанны сыкрата. Җитмәсә, олы улы Суфиян рус кызына өйләнгән. Әби моны башкорт халкына йөз чөерү, нәсел-ыруыннан читләшү дип саный. Дөрестән дә, оныклары белән әби сөйләшә алмый, чөнки алар башкортча белмиләр. Язучы борчылып болай ди, Ах, бу тел юклыгы! Карчыкның тел өйрәнү вакыты күптәннән үткән шул инде, әмма бу Суфия, юньсез, балаларына ичмасам, әбиләренә дәшә алырлык кына үзебезчә берничә дистә сүз өйрәтмәде микәнни соң, дип дәшә. Автор балаларны тәрбиясез кешеләр итеп күрсәтми. Тормыш агымына бирелеп, алар туган туфракка битараф карый башлаганнар. Бу исә әниләренә мөнәсәбәтенә сизелә. Шул ук вакытта җәмгыять каршында үзләрен яхшы итеп күрсәтергә тырышалар, авырган әниләренә әниләрне алып китәләр, табибларга күрсәтәләр, гел хәлләрен белешеп торалар. Ә инде чын асылларын үтәмиләр. Беренчедән, алар әниләренең соңгы васыятен тыңламыйлар, өйдә, икенчедән, өйдә үлүен теләмиләр һәм инде кәнфетләп күммиләр әниләрен. Ак әби үзенең әйберләрен балаларына биреп калдырырга тели. Ул бу әйберләре аның төсе итеп сакласыннар, башкорт халкының милли киемнәрен белсеннәр, онытмасыннар өчен, ди. Ә белгәнебезчә инде, аның балалары аның киемнәрен, камзулларын, яулыкларын, күлмәкләрен театрга тапшырмакчы булалар. Чөнки алар безнең өйдә ятып, тузан җыеп, таушалып кына, тиккә генә ятачаклар, ди инде урын алып. Йомгаклап шуны әйтә алам, Ак әби халкын, халыкның рухи байлыгын, гореф-гадәтләрен, туган җиргә мөнәсәбәтен туплап биргән образ. Әйтелмәгән васыять хикәясенең идеясе, милли рухи кыйммәтләрне белү һәм саклау, милләтне милләт буларак яшәтү, үз халкыңның язмышын белү дип уйлыйм. Әсәрнең әсәрне әбинең әйтелмәгән васыяте турында дип кенә әйтеп булмый. Язучы кешелек тормышындагы таш күңеллелекне борчый. Җәмгыятебез бу авырудан коткару өчен ак әбиләр күңеле кирәк икән безгә. Сораулар? Рәхмәт. Сораулар? Ну, яшьләр күзлегеннән караганда милләтнең язмышы нинди булып чыга инде? Олы бабайлар бер төрле әйтә, хәер, урта яшьтәгеләр бер төрле. Менә сез иң яшь безнең бит инде студентлар. Ничек менә милләтнең язмышы, сезнеңчә? Аның хәтле үк аяныч түгелдер дип Түгел. уйлыйм инде. Чөнки менә бүген мәдрәсәгә Сез бит күбрәк күрәсез яшьләрне. Бүген мәдрәсәгә килдек. Мәдрәсәдә шулай ук укучы ир-егетләр, анда кыз кешеләрне күрдек. Шулай ук факультетта безнең милли тормышка багышланган инде бөтен институтларда да уза инде. Теге техник институтлар булсалар да, мин беләм, анда да шулай ук татар телен өйрәнәләр.